Әзірме? Başlayız. Şulpan! Şulpan! Яры кызмайынды, Руслан. Шаяртығына бітті ол. Шаяртулар түрлі болады, тек бұлай ярамай тобаймын әлі мен сені. Руслан, шай темлеп еқлейден. Сені шонда үшірақта шаяртына ғынақ кібік тыйылды. Гүнақ кібік тыйылды. Ярар, шығайды, топшырын дөм етесі бар, томашашылар күтті, видео язмалар әзір, шығайды тезгіне. Руслан, мен топшылыр түсірі алдынан үйіқларға ярамай. Сен әлі өзіңді профессионал деген боласың. Шулпан, әйде көп сөйлеп тұрған шешік профессионалын көрсетем мен сен қар? Yok, сен тыншыламыша шықмайым. Құрқам. Әне қара, қазір сен бір видеозыма қарайтыр. Бәлкі шуны тынышланырсың да. Анара келер ме, деме? Білмеймін, тынышланырым ма, жоқ ма? Сәлет Раушан нәрсе ол деген сұрауға жауап табырға керек. Ой, сен білсең еттенге қазір шундай рахат. Тәмне. Нәрсе, Руслан, ұшады ма видеозыма? Аха, шоды. Әнем, тынышландың мысың? Ой, Шулпан, әйде, шық тезірек топшырыны башлық та, менің сиімлен шояртыр қалым жоқ. Топшырын шырысына қойтып жопасы бар. Руслан, сен үйқы келгенін топшыры бошында көрінейді енді. Сол уақытта кіл, не? Еқы тоймай, жиылып болмай, үйшіп болмай, Шулпан. Тоқтады, Руслан, әсен үй өткенің бар мысың? Екі отнайлық. Аха. Бір тәулік бойына бір нәрсе ішлемеші ұйықлаған емей ма? Бірде бұлышпады, керісінше нашаррақ қына есады. Енді, Руслан, мораль yoqdan yol етір үшін барды йотып қойғынан шеттімей білесің ме? Нәрсе шәрі керексің? Енді, міне көз жүйі үшін бек көп ұсулар бар. Хам шуларының бірсі бек қызықлы, хам көңілі, бүтін ойларыны бітіре тұрған видеозыма қарау. Хам келесі видеозымда нақшындай. Сәлетлі жай дауам ете һәм бүгін біз сәлет аланары арасында ең интеллектуал болған аланға келдік. Біз Лайыш районында һәм биредә Раушан аланы сменасы өтті. Йылдызлы базасында йылда Сәлет Раушан аланы эшләп килә. Ул фән олимпиадаларында, конференцияларда һәм конкурсларда җиңүче. Яхшы нәтиҗәләр күрсәтүче укучылар өчен җәйге профильле смена. Лагерь программасы катнашучыларның интеллектуаль рухи үсешенә юнәлдерелгән. Сәлет Раушан ул Сәлет лагерьлар системасында иң беренче барлыкка килгән алан 1994 елда. Шуңа күрә без аңа инде бала буларак, үзебез лектек, әйдаман буларак эшләдек. Шуңа күрә хәзер яңа рольләрдә әйләнеп кайттык. Монда безнең интеллектуаль үсеш өчен мөмкинлекләр тудыра. Шул ук вакытта безнең спорт белән дә, мәдәни чаралар белән дә балалар кызыксына. Һәр яктан балаларны инде шәхес буларак үстерергә тырышабыз. Безнең күп балалар, күп күләм балалар, алар нәкъ менә фәнни олимпиадалар, конференция җиңүчеләре, ләкин фән белән кызыксынган балаларны да без кабул итәбез. Әгәр аларның теләкләре бар икән, бәлки алар Brain Ring, ЧГК кебек интеллектуаль уеннар белән шөгыльләнә икән, безнең ишекләр шулай ук алар өчен ачык. Проектның максаты фәнгә тартылучы балалар һәм яшьләргә ярдәм итү, аларның интеллектуаль һәм рухи үсеше өчен мөхит тудыру. Биредә белүемчә олимпиада катнашучылары җыела, фән белән кызыксынучылар, еме? Әйе, нақта шулай. Димәк, син дә интеллектуаллар рәтенә керәсең. Шулай дип беләм инде, үземне дәгән минем, чөнки үземнең җиңүләрем копилкасында үземнең конференция җиңүчеләре бар, зур фәнни конкурслар, шундый җиңүләрем күп. Әлеге максатка ирешер өчен биредә көчле укыту программасы әзерләнгән. Моннан тыш сменага тәҗрибәле спикерлар, профильле мастер-класслар белән килә. Смена дәвамында шулай ук кызыклы мәдәни спорт чаралары, очрашулар каралган.
Мен мында бары тек бірнеше сағатқа гына келдім. Шуңа күрә миңа Сәләт Раушан нәрсә ул дигән сорауга җавап табырга кирәк. Әйдәгез сәл кешеләрдән, әйдәманнардан, оештыручылардан беләбез. Сәлам. Мен Фатих. Кимә үзем тотам. Фатих. Матчадан чыгып киләсезме? Футболдан. Футболдан. Карале, Сәләт Раушанда иң шәп булган әйбер нәрсә ул. Бу зарядка һәм сүреннәр. Зарядка яратасыңмы? Иртәмлә торып, Әйе. үзләрне торма башып. Ну, синең селкең әле тора, спортсмен икәне күренә, шуңа күрә зарядканы яратадыр. Сәлам. Син кошларыңны җыерып бетердең инде, мин сиңа ашамыйм, яме? Әйе. Әсмә ашыйсың менә. Сорау. Сәләт Раушанда булган иң шәп әйбер ул нәрсә. Атмосфера, сәл кешеләр, барлыгында һәр көн үзенчәлекле була. Атмосфера дип уйлыйм инде мин. Минемчә монда син үзеңне гаиләдә кебек тотасың. Сәләт Раушанда иң шәп булган әйбер, гаиләдә кебек булган мөхит. Ашыйсың. Әйдә аша бетер, аннары чыгып бирерсең. Сәләт Раушанда иң шәп булган әйбер ашау. Ашхана. Ашхана, тәмле ашаулар. Бу әйдәмана бу әле каян күренеп тора, яме? Сәләт Раушанда иң шәп булган әйбер ул нәрсә? Ул инде әлбәттә сәл кешеләр, низамәтләр, һәм дә инде мондагы бу мөхитнең энергетикасы. Сәлам, таныш йөзләр күрәбез. Сәләт Раушанда иң шәп булган әйбер нәрсә әйтәле? Биләргә бару. Биләргә бару. Биләрдә нишлисез? Без анда ярышабыз төрле аланнар белән. Арасында Сәләт Раушан җиңәчәкме? Әлбәттә. Белмим, биләргә барыргадыр. Биләргә барырга. Әйе. Монда звездный да йолдызлы базасында рәхәт түгелме? Рәхәт. Ну, форумда рәхәтрәк. Әйе. Foruma barası kile indi. Benim de xəbbətinisi forum dey. Selam. Mənə rüksagada bilir deyən bu bir opытный səlkə şaxırısı. Әйе, мин сәләттә 10-нчы тапкыр. Сен анча яшсың? 12. 2 яшыңнан менә сәләттә? Юк, Елга берничә тапкыр барасың. Шунамы? Сәләт Раушанда иң шаган әйбер нәрсә? Ул әлбәттә әйдәманнар, чөнки алар безнең икенче әтиәниләребез булган. Танкымнан сырык. Менә безгә укытучы апалар килде бүген. Мин дә укытучы апайдым. Тольядан Толья апага әйләндем. Сырык әле Сәләт Раушанда аларга иң шаган әйбер нәрсә икән. Апалар, сәлам. Сез бүген дәрес бирдегез һәм сезгә Сәләт Раушанда менә бу берничә сәгать эчендә иң шаган әйбер нәрсә булды. Туры таяк һәм ашханага чакыра торган җир. Димәк, Сәләт Раушанда иң шәп булган әйберләр: шәмшек, кичке чара, туры таякка һәм ашарга чакыра торган җырлар, әйдәманнар, сәлкешләр, димәк, Сәләт Раушан аланы ул гомумән бик теккә урын. Һәм сезнең әлеге сюжетны карап бирегә киләсегез килеп калса, һичшиксез килегез, сезне монда көтәләр. Дұрыстан да Шолпан, видеозыма қараш тегізірек ойларын анытып, баш ұялы етіп кейіп көтеріліп кетті әлі. Міне көресің бе? Біз сен әлі бошадық Руслан. Әлі бей көп ұсулар бар. Міне, мен де білем бірсін. Бір ұсул әлбәттә еді қал кірсен үшін яқшылап ошап алуы ма? Руслан, сен шул ошауына енді. Керісінше, ошағаннан соң гүл юқы келе. Шуңа көре, әзірек оша баласын екен, сен совхозда жүрерге тиеш. Міне шулай эшләсәң, екің қашашақ. Сен алай эшләгән юқтыр инде, Руслан. Әйтем, неге мен түшкі аштарсың бір нәрсе шесе келмей ұйқыға тарта башлайсың. Аңлашылды, Шолпан. Тоқтар. Әміне ерте білен ұянғашын зарядка сағынан бар ма? Қой енді, Шолпан, ертен әзірек ұйқы тойсын, бір 15-20 минут жатасың да олай мен. Сәлет қорысына ертен тұрып, үшке шығып шабасың енді. Енді зарядканда шешірге жетішмейсің. Тоқтар, міне бет, өзіңде бет сен, Руслан ғайып. Сен ерте білен организміңді ұятмайсың, аннары күні бойы
йокымсырап йөрисең. Менә синең зарядка ясарга бер дә вакытың юк икән. Мин сиңа иртәдән салкын душка кергә тәкъдим итәм. Менә шулай үзеңнең организмыңны ята аласың. Тек Шулпан туктап, әйдәле булай. Монда әйберләр күп була башлады, әйме? Мин буларны язып куйма, бер куянтканчы хәзер, яме? Бер мизел. Ярар, син язырга әйбер алып килгәнче без видеозмага тукталабыз. Карыйбыз. Биюгә шулкадәр бирелеп киткәнмен, хәтта бөтен дөньямны оныттым. Сезгә дә бүген бию белән илһамланырга мөмкинлек булачак, чөнки эфирда Илһам Лайв һәм бездә бүген кунакта менә дигән биюче. Альбина Нагыманова, актриса, биюче. Тумышы белән Яр-Чаллы шәһәреннән. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры һәм Моң театр мәйданчыгы актрисасы. Инклюзив перформанс остаханәсе катнашучысы. Ялан аяк биергә бик яратам. Шуңа тормышта да һәрвакыт шулай йөрим ди Альбина. Тормышымда иҗат кичкенә вакытымда булган иде кебек. Һәм минем әнием бәләкәй чакта бии иде. Ул профессиональ рәвештәге биюче булган иде. Әтием аның ниндидер табигый искиткеч тавышы, ул беркайда укымаган, ләкин җырлый. Һәм ничектер ул канаша миңа шулай килдедер. Син перформансларда бик еш катнашасың. Спектакль һәм перформанс арасында нинди аерма һәм нинди үзенчәлекләр бар? Спектакльдә мин ниндидер образны башкарам, башка кешене. Күп очракта ул шундый ниндидер эш, син үзең дә булып калырга тиешсең, ләкин образны да табырга тиешсең. Ул шундый. Перформанс аша мин үземне күбрәк беләм, үземне табам. Синең әле кинода да төшкәнең бар. Ничек синең өчен бу тәҗрибә? Юха фильмында мин күбрәк биюче буларак катнаштым. Аның идеясе, максаты шәп, локациялардан шул кадәр менә матур иде һәм без бу проект өстеннән шуннан да илһамланып эшләдек. Киләчәктә дә кинода күрәсем килә. Минем өчен ул кызыклы тәҗрибә булыр иде. Минем өчен һәрвакыт кызык иде, ничек бию хәрәкәтләре аша үзеңнең хисләреңне дөрес итеп аңлатырга һәм җиткерергә кирәк. Миңа калса, дөрес һәм дөрес түгел дигән әйберләр юк. Һәр кеше уникаль, аның тәне уникаль һәм мин сиңа моны исбатлай алам. Ничек итеп? Әйдә, бергә үзебезнең хис кичерешләребезне, тойгыннарыбызны хәрәкәт аша белдереп карыйкмы? Миңа бу бик кызык, дөресен әйткәндә. Әйдә. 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 Гөлназ хәзер бит инде җәй. Ял итәсе килә, шундый рәхәт. Синең тәнең үзен ничек хис итә? Менә тәннең дә шундый халәт, аның ял итәсе киләчәктә шундый рәхәт, бер мизгелне тоеп, шундый русча итеп әйткәндә расслабленный халәттә, рәхәт халәт төясе килә. Әйе, мин сине аңлыйм, минем дә нәкъ шулай. Һәм шуңа күрә әйдә сулышны алыйк. Тәнебезне иркенәйтик. Менә шулай тиз генә йөреп чыктык һәм әйдә бөтен бу коралларны кушабыз. Һәм шундый кичкенә генә мизгелдәккә импровизацияга китәбез. Ой, син белсәң итәнгә хәзер шундый рәхәт. Хәзер мин дә сиңа бер күнегүне күрсәтәм, анда менә бай куллар белән һәм бөтен тән белән менә бай итеп эшләргә кирәк менә бай. Әйдә. Бик кызык. Сез безнең нәрсә эшләгәнне аңлап өлгердегезме инде?
Бұл біздің тапшыруын алға таба қарыйбыз деген аңлата. Ейін ашайды безіп қой, Руслан. Міне, бұлды. Руслан, бәтіңнен. Мен әйткенлеріні ішлейсің екен, бір атна ішінде өзіңі еш егітлер кебек істеп башлайсың. Мен Шолпан былайда еш егет. Руслан, сен элеккегече давам етесің екен. Сен бик тез арышақсың, сен йоқың келешек, нервыларың бітешек, анарсын күшің болмаяшақ. Руслан, тоқат. Бар бетінде зірекалары да. Руслан, күш дегеннен, сенің спортпен шұғыланғаның бар ма? Шолпан, менде спорт. Мен ертең тұрып ішке шығам, андан соң бүтін жерге шығам. Мен спортпен шұғыланарға ғұмымен уақыт қалмай. Енді, Руслан, тілегің болса, барысына да вақыт табыла. Қара, міне сен ұйықлап үйірсін екен, сенің іштерін сузыла, бір нәрсеге де жетіше башламайсың. Шылай бетінде. Шуңа көре, сен өзіңні қолға алмышы, тұрмышыңны тәртіпке салмышы, бір нәрсе де болмайшақ. Өзіңі дисциплиналы көніктіре керек. Яра Шолпан, міне дисциплина деген сен еткен сөздерің барысына да сөз берем келесі. Анан ішлей башларға өз-өзімді қолға аларға. Нешегінді келесі отына? Қазір өк? Шолпан, қазір көресің бе мен хәл қорғанмен бүгін бір нәрсе шешесі келім бұл. Йо, Руслан, мен сен тыңлап отырмын. Қара, біз қазір достармен видеозыма қараймыз. Сен міне қазір физик күнігілер жасай башлайсың. Әйді, Руслан, біз видеозыма қараймыз. Қараймыз. Исәнмісіз? Қахва ярый ма? Әлбәттә. Сәлем дуслар, эфирда нәр сәхифәсе һәм біз бүгін бариста, яғни қахва ясаушы Олина белән танышачакбыз. Олина Гыймадиева, 27 яшь. Бариста. Қахва эшергә олайык яратмаса да, қахва ясау процессына гашыйкмын ди Олина. Сәлем, Олина. Менә бераз слеп китәлегем, мен қахва ясаучы буларак ничек менә кайчан эшли башладың, ни өчен ягъни әлеге шөгыль белән кызыксына башладың? Білесің, мен бұл менің төбішім түгел. Шылап еткенде. Мен иногда сұрайым шығарға деп ішінке яратам бұл ішіне. Яратам мене ясарға көп қахуаны. Әміне не үшін мене сен өзің қахуа ішірге яратқанға көре бұшлай тартыласың ба, нешек? Мен ішірге бек яратым ма? Шылап еткенде. Ләкин ясарға яратасың? Қахва ясаушы, яғни бариста деген термин итальян сөзінен келіп шыға. Хөнәр тарихы шулайық Италияда башлана. Нәқ менә анда қахва ясаушы машина белән дөрес итеп эшли һәм тәмле, хуш исле эчемлек ясый белгән кешегә уку традициясе туа. Элегрәк бариста бары тик экспресс гына әзерләгән, соңыннан гына әлеге һөнәр популярлык җыя башлый. Башта Италиянең қахва ясаучылары бары тик 30 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар булган. Башкалар өчен әлеге нечкә эштә тәҗрибә җыйганнан соң гына тәмле қахва ясарга мөмкинлек бирелгән. Бүген исә бу һөнәрдән хатын-кызлар да калышмый. Һәм аларның берсе Олина. Олина, бәлки син миңа қахва ясау процессын сөйләрсең һәм күрсәтерсең? Әлбәттә. Күрсәтәм. Әйдә карыйбыз. Белгәнемчә, қахва эшүчеләр бүгенге көндә бик күп, заказларың да күпме? Беләсеңме, авыр сорау чөнки мин әйтә алмыйм. Бүген күп, иртәгә әз. Менә шулай. Күп эшләр эссе вакытта күп кеше керә. Гомумән қахва ясаучы булып эшләргә авырмы һәм менә қахва ясаучы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш синеңчә? Миңа авыр түгел, чөнки мин аны яратам. Әлеге эшне. Шуңа күрә бик авыр түгел.
Минемчә, кеше яраткан эшне авыр дип тормый. Дип уйлыйм. Нинди сыйфатлар белмим дә, кешене яратырга тиеш, кахваны яратырга тиеш. Мин барыбер эшәм, эшергә яратмасам да барыбер мин аны эшәм, чөнки миңа кирәк калып карарга, бәлки чөнки мин бит белмим нинди кофе бүген ясый, шуңа күрә Дегустация дип әйтегез. Үткәрәсең. Аха, яхшы. Тәмне. Бик зур рәхмәт Алина сиңа әлеге кахва эшендә, минем белән әңгәмә корганың өчен. Ә бүгенге дуслар шулар иде. Хуш-хуш. Булды Шолпан, җитәр бу. Моның хәлек тиз бетерсен дип уйламаган идем, Руслан. Эш күп икән әле безнең. Шолпан әйттем битмичә, мин бүген арыган, миннән бүген рәт Әйе. Ярар инде, Руслан, акланма. Кара, хәзер тапшыру бетә һәм без синең белән икебез йөгерергә чыгабыз. Тапшыру беткәнче мөгаен берәр видео язма калындырабыз тәгәне, алар бит күп иде. Бөтенсен дә карадык. Бәлки берәр яңалык бардыр, Шолпан. Яңалыкмы? Бар. Әйе, яңалык сөйләп тор, әйе. Яңалык. Дуслар, бүгенге көннән Руслан актив спорттан шыгына башлый. Чыгабыз, Руслан, йөгергә чыгабыз. Шолпан, әйдә, бүген чыкмагын да. Бүген чыгабыз, менә хәзер тапшыруның ахыры килеп җитте. Менә хәзер Русланнан саубашабыз да китәбез. Әйдә, хушлаш. Айса, үзем хушлашам. Хуш-хуш, дуслар. Киттек, Руслан. Әйдә.